Бүгін ислам дөньясын нәрсә борчый? Һәм ни өчен Татарстан бердәмлек урынына әверелә? Болгар Ислам академиясеннән Мөршидә Җихан репортажы. الذين هم في صلاتهم خاشعون. Конфессияра татулык, ислам тарихы, мәгариф үсеше, радикаль агымнарга каршы туру Болгар Ислам академиясендә узучы форумда фикер алышу өчен тәкъдим ителгән мәсьәләләрнең бер өлеше генә. Инде 13 елда Россия президенты Владимир Путин бүтән мөселман өммәт алдында куйган бурыч улда булса Россиядә илаһият гыйлемен күтәрү. Һәм әлбәттә ул бурыч иң беренче чиратта инде Болгар академиясенә йөкләнде. Ул ачылганнан соң һәм инде менә 6 ел дәвамында ачылганнан соң ук менә шушы илаһият гыйлеме богословское наследиега багышланган конференция уздырыла. Һәм шуннан да ул бик мөһим, чөнки безнең илаһият гыйлеме әле ул Россиядә бик тирән өйрәнелмәгән. Һәм инде Болгар академиясенең төп бурычларының берсе менә шуны өйрәнү. Һәм менә бу конференциянең биредә узуы һичшиксез ул бик мөһим. Пленар утырышны алып барган Рөстәм Гыйльметдинов билгеләп үтүенчә, Россиянең мөселман дәүләтләре белән мөнәсәбәтләренең югары дәрәҗәгә күтәрелүенең тагын бер күрсәткече форум БРИКС дәүләтләре башлыклары саммиты Россия рәислеге кысаларындагы үзәк вакыйга алдыннан уза. Дингә омтылыш ул зурая һәм күбәя һәм халыкның күп сораулар туа. Ул мәсәлән ислам финанс турында хәзер күбесе халык халал ризыкка карый һәм шул юнәлештә кешеләрнең безнең җәмгыятьнең күп сораулар булгач, аларга безнең галимнәрнең җаваплары кирәк. Россиядә ислам фәнни дини фикернең бай традициясенә ия. Зәрүләрнең нәтиҗәсе менә безнең илдәге тынычлык булдыру, халыклар арасында татулык үстерү. Әлбәттә менә ул бер төрле нигез киләчәктә шул комфортны яшәү өчен. Шуңа күрә дә инде менә шушы изләнү юнәлешләре минемчә бик мөһим. Россиянең һәм чит илләрнең әйдәп баручы дин белгечләрен, галимнәрне, тарихчыларны берләштергән форум үз эшен 12 октябрьгә кадәр дәвам итә. Мөршидә Җихан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.